Тантаналы мәҗлескә килүче һәр парга менә шундый беләзек тапшыралар. Бәхет дип язылган. Алар күп еллар дәвамында үз бәхет муенсасын бөртекләп җыйган. Бүген үрнәк гаиләләр президент Рөстәм Миңнеханов һәм аның тормыш иптәше Гөлсинә Миңнеханова исеменнән тантаналы мәҗлестә. Biz sizge Əgircədən, İz doğaylarından, Solağış bulunlarından, Kam yarılarından isken tan ziller aşağı sizge özümüzün qalqını qaynar sələmlərimi toxturabız. Benim bəxet qışım bilen kildim bunda men. Bəxet qışım turmuş yaşagım bilen birge yaşay başlayan özünün 45 yıl vaqt uzub ketken. Prezident çakırgaç bunda ışıp qına keldigen Rüstəm Nurғали çakırgaç. Benim tayanışım, yuvanışım, puanışım barısı da benim irim. Bir-birsin табуны алар шулай бәхет кышын тотуга тиңли. Залда 46 гаилә имин тату яшәп, республика үсешенә зур өлеш керткәннәр өчен Рөстәм Миңнеханов рәхмәтен җиткерде. Нык гаилә туган телне, милли мәдәни традицияларны, рухи ахлакый кыйммәтләрне саклап калуның нигезе. Татарстан һәрвакыт тату һәм бәхетле гаиләләр территориясе булып калыр дип ышанам. Кадерле дуслар, сезгә саулык, сәламәтлек, имин тормыш телим. Гаилә учагыгыз бер кашанда сүнмәсен. Татарстан остается одним из лидеров в Приволжском федеральном округе по количеству зарегистрированных браков. Показатель по сравнению с прошлым годом вырос на треть. Сәбәбе нәрсәдер инде, хәерле сәгатьтә булсын. А это значит, что татарстанцы смотрят в будущее с оптимизмом. Күп балалы әниләргә ана даны медале. Абруйлы бүләкне Рөстәм Миңнеханов, Мөслимнән Луиза Габдрахманова, Кама тамагыннан Альбина Гыйззатуллина, Балташтан Анна Филиппова, Казаннан Марина Варламова тапшырды. Biz бик бәхетле парлар. Чөнки безнең иң зур байлыгыбыз ул безнең балаларыбыз. 2 кыз һәм 3 малай. Бик күңелле яшибез. Бер вакытта тик тормыйбыз, чөнки балалар һәр вакытта хәрәкәттә. Тантанада Нурлаттан Насыйбуллиннар да бар. 45 ел бергә алар. Яшьлектәге мәхәббәткә тора-бара хөрмәт өстәлсә, сабырлык янәшә йөрсә, гаилә таркалмый диләр. Мин бәхетледер дип уйлыйм үземне. Янымда шундый уңган иптәшем, ирем Әнвәр бар. Bir ситуацияда да авыр калдырмаган, җиңеп чыгабыз без бергә булгач. Ул миңа 40 ел торыбызга карета ясап бирде, бүләк итте. Вот тебе карета подана дип. Утыртып авылны әйләндердем. Халык машина әйләндерә, мин карета әйләндердем. Яратасызмы хатыныгызны? Ничек яраталар? Ярымамсам алмам. Минзәлә районыннан Әхмәтовләр 40 ел бергә, икесе дә мәдәният өлкәсендә хезмәт куя, җырлап кына яшиләр. Кыз белән генә шикләнмәскә өметебез безнең 50 елында, әле Аллаһ Тәгалә бирсә инде 60-ына да бар җитәрбез дип алыйбыз бергә. Без бит бергә, шунсы шатлык, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер диясе генә кала. 35 ел бергә яшибез. Менә шулай бер-береңне көтеп, эштән кайтканны, иртә белән эшкә киткәнне, шулай узагандыр. Нинди генә эштә эшләсәк тә, кайда гына булсак та, яшьмебез, картмыбыз, әниләр, әтиләр, бабайлармы без, әбиләрме, безнең сыйыну урынына да көч алу, илһам чыганага да гаилә һәм шулай булып калачак та инде ул. Гаилә алар өчен бәхет нигезе. Бүгенге очрашудан тагында көч туплап, өйләренә юл алдылар. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.